ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен аләмнәрне юктан бар кылып, үзенең киң рәхмәте белән ризыкландырып, тәрбияләп, иксез-чиксез ризыкларны биреп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Хуаллази халака лакум ма фил арди җәмиан. Ул сезнең өчен җир йөзендә булган барлык әйберне дә яралтты сезнең өчен, ди. Барысы да адәм баласы өчен. Туктаусыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә ризыкларын биреп, безне тәрбияләп тора. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан, яратып әйтелгән Салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Ул безнең юлбашчыбыз. Ул безнең җитәкчебез. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Лакад кана лакум фи расулиллаһи усватун хасанах" ди. Барлык мөэмин мөселманнар, җәмәгать, бу аятькә чын күңел белән игътибар итеп, аңа күңелләре белән инанып, шушы аять белән гамәл кылырга тиешләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, Күркәм үрнәк кемдә, ди? Кем сезнең өчен күркәм үрнәк? Пәйгамбәребездән башка бүтән гыйбрәт алырлык, үрнәк алырлык бүтән зат юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм күркәм затларның иң күркәме. Күркәм холыклы кешеләр дөньяда күп, алар сәхабәләр дә, алар табигыйннар, изгеләр. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шулар арасында иң тәкъвасы, иң күркәм холыклысы, үрнәк алырга тиешле, беренче урында торырга тиешле зат. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, Әй мөэмин мөселманнар, ди, сезгә, ди, Аллаһ илчесендә, ди, күркәм үрнәк бар, дип әйтә. Күркәм үрнәк, ди. Кемнәр өчен? Лимән кана ярҗуллаһа вәл яумәл ахир. Әгәр берәү Аллаһ Тәгаләгә ышана торган булса, ахирәт көненә ышана торган булса, ди, ул кеше өчен иң күркәм үрнәк ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуның өчен бөтен эшләребездә пәйгамбәребездән үрнәк алырга тиешлебез. Бу безнең бурычыбыз. Бигрәк тә шушы Рамазан аенда, шушы изге көннәрдә, шушы изге айда Пәйгамбәребез нәрсә эшләгән, нинди гамәлләр кылган, нинди холыклы булган, шушы айда без үзебезне төзәтү өстендә эшләргә тиешлебез. Пәйгамбәребезнең абзыйсы Габдулла ибн Аббас Ибн Аббас, Абдулла ибн Аббас Пәйгамбәребез турында әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Кәнә Расулуллаһи ди, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әҗвәдән нас. Аллаһ илчесе кешеләр арасыннан иң юмарты иде ди. Барыбыз да юмарт кешенең нинди икәнлеген беләбез. Һәм юмартларны яратабыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзе юмарт. Юмарт дигән сыйфат Аллаһ Тәгаләдә Әл-Кәрим дип килә. Әл-Кәрим. Бөтен нәрсәне үзенең юмартлыгы белән адәм балаларына биреп, ризыкландырып, тәрбияләп, туктаусыз биреп торучы. Һәм менә шушы сыйфатның Аллаһ Тәгалә кешеләрдә дә булуын тели. Габдулла ибн Аббас әйтә, Аллаһ илчесе ди иң юмарт кешеләрдән иде ди. Ләкин аның юмартлыгы тагын да катырак артып китә иде кайчан? Вә кәнә әҗвәдән нәси фи Рамадан, ди. Рамазан аенда, ди, аның юмартлыгы тагын да артып китә иде, ди. Ул юмартларның иң юмарты иде, ди. Кайчан юмартлыгы тагын артып китә торган булган? Аның янына Җәбраил алейһиссәлам килеп, Анарга дәрес бирә торган вакытларда. Кәнә юдәрисухул Коръән фи кулли ләйләтин. Рамазан аенда ди, һәр төнне дәрес бирә иде ди. Җәбраил алейһиссәлам Рамазан аенда һәр көнне, һәр төнне дәрес бирә иде ди. Хина ялкаху Җибрил. Җәбраил галәйһиссәлам килеп анарга дәрес биргән вакытта аның юмартлыгы тагын да артып китә иде, ди пәйгамбәребезнең ди саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Рамазан аеның бәрәкәте белән, Коръәннең бәрәкәте белән һәм укытучысының бәрәкәте белән, җәмәгать. Коръәннең бәрәкәте, Рамазан аеның бәрәкәте һәм укытучысының бәрәкәте. Пәйгамбәребезнең укытучысы Җәбраил галәйһиссәлам. Без бу хәдистән күп нәрсә аңлыйбыз. Нинди нәрсәләрне аңлыйбыз? Әгәр дә җәмәгать безнең дусларыбыз хәерле булса, алар безне изге эшләргә илһамландыралар. Әгәр дә Коръән укый торган булсак, безне Коръән изге эшләргә илһамландыра. Тормышыбызны бәрәкәтле кыла. Бер вакытны җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Әбу Зәр белән бара юлдан. Әбу Зәр белән барган вакытта Икесе дә дөягә утырганнар. Шул вакытта җәмәгать каршыларына Ухуд тавы пәйда була. Үзегез беләсез Ухуд тавын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм күп мәртәбәләр Ухуд тавы белән мисал китергән. Шул вакытта Әбу Зәр әйтә, Әбу Зәр риваять кыла шушы хәдисне. Миңа ди Аллаһ илчесе дәште ди. Я Әбә Зәр дип әйтте ди. Әй Әбу Зәр. Ләббәйкә я Расулуллаһ дип әйттем ди. Җавап бирә. Үзенең укытучысына, юлбашчысына, җитәкчесенә мин синең каршыңда тыңлыйм, эй Аллаһ илчесе дип әйттем ди. Ләббәйкә я Расулуллаһ. Нәрсә дип әйткән шул вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм? Без моны җәмәгать һәр вакытта күз уңында тотып, калебләребезгә салып, үзебезгә Пәйгамбәребезнең үрнәген алырга тиешлебез шушы васыятьтән. Эй, Әбу Зәр, ди, әгәр дә, ди, Миңа, ди, минем гаиләмә, ди, шушы Ухуд тавы хәтле, ди, алтын булса, ди, Ухуд тавы хәтле алтын. Җәмәгать километрларга сузылган Ухуд тавы биек, киң һәм күз алдына китерегез, шушында алтын тәңкәләр ята. Шушы тау хәтле. Бу мине шатландырмас иде, ди, әгәр дә ул миндә өч көннән артык торса, ди. Ул мине шатландырмас иде, өч көннән артык торса, мин аны, ди, шушы өч көн эчендә, ди, таратып бетерер идем, ди. Уңга, сулга, алга, ә, артка. Уңга, сулга, артка таратып бетерер идем, ди. Мохтаҗларга, ди. Аллаһ юлына, ди, таратып бетерер идем, ди. Чөнки ул мине шатландырмас иде, ди. Чөнки әгәр дә ул минеке булып, мин аны Аллаһ юлында бирмәсәм, таратмасам, аның өчен җавап бирергә туры килер. Иллә мәгәр, ди, мин ул алтыннан үземә алып калыр идем үземнең бурычларымны түләр хәтле генә, ди. Үземнең бурычларымны каплар өчен генә алып калыр идем, ди. Шуннан без аңлыйбыз, җәмәгать, бурычның нинди зур әйбер икәнлеген. Бурычны тизрәк түләү хакында кайгыртырга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, бөтенесен таратып бетерер идем, ди. Иллә мәгәр бурычымны түләр өчен генә калдырыр идем, ди, шул алтыннан, ди. Пәйгамбәребезнең җәмәгать юмартлыгы. Әгәр дә берәүдә алтын булса, көмеш булса, акча булса, ул аны Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен бирмәсә, саранланса, Аллаһ Раббыбыз әйтә, Сәютаввакуна ма бәхилу бихи яумәл кыямә ди. Кыямәт көне җиткәннән соң Аллаһ Тәгалә шушындый куркыныч бер еланны җибәрер ди. Һәм ул елан анарга чорналыр ди, муенына чорналыр. Син кем дип сорагач, мин синең җыйган малың дип әйтер. Ул шундый куркыныч елан булыр, аның башы ак булыр. Җәмәгать, әгәр дә еланның агуы күбәя башласа, аның башы агара икән. Һәм шушы үзенең башына җыелган агуны бирмәгән садакаларының, саранлыкларының агуын шушы кешегә җибәрә. Димәк, безнең җыйган малларыбыз һәм саранлыгыбыз, саранлыгыбыз ул җәмәгать агу булып җыела икән. Һәм шушы агуны җибәрә. Һәм бу кешегә җавап биреп әйтә, Әнә кәнзук, мин синең сокровищаларың, синең хәзинәләрең, синең байлыгың, дип әйтеп, муенына чорналып, Аллаһ Раббыбыз әйтә Коръәндә, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм тәфсир кыла. Ул еланның ди башында ди ике кара нокта булыр ди. Хәтта тасвирлап әйтә, тасвирлап күрсәтә, күз алдыбызга китереп. Саранланмагыз, ди. Бер хәдистә, пәйгамбәр имам әт-Тирмизи китергән хәдистә, әлбәттә, кайбер галимнәр бу хәдисне зәгыйф дип әйтәләр, ләкин бу хәдистә пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтүе хәбәр ителә, мөэмин кешенең, мөэмин кеше юмарт булса, ул Аллаһы Тәгаләгә якын булыр ди һәм җәннәткә якын булыр ди. Бу хәдиснең җәмәгать мәгънәсе дөрес. Әгәр дә кеше саран булса, ди, ул Аллаһ Тәгаләдән ерак булыр, ди, һәм җәннәттән ерагаер, ди, җәһәннәмгә якынаер. Аллаһ Тәгалә сараннарны яратмый. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм юмарт булган икән, без аның Мухәммәд өммәте дә юмартлыкка ашыгырга тиешлебез, җәмәгать. Без күп мәртәбәләр ишеттек ул хәдисне. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Кыямәт көнендә адәм баласы басыр Аллаһ Тәгалә каршына. Уңга карар гамәлләрен күрер, ди. Сул якка карар гамәлләрен күрер, ди. Каршысында җәһәннәм, ди. Иттакун нара вәләү бишикки тәмратин, ди. Ярты гына хөрмәне, финик. Кечкенә бит инде ул җәмәгать. Хөрмәнең яртысын гына булса да бир, ди. Җәһәннәмнән сакланыр өчен, ди. Бу да юмартлык. Юмартлык ул садака белән бәйле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хакында Җабир ибн Абдуллаһ әйтә. Радияллаһу анһума. Пәйгамбәребез янына ди бер генә кеше дә ди килгәне булмады ди, пәйгамбәребез аларга юк дип әйтте. Пәйгамбәребез бер вакытта да ул кешегә, сорап килгән кешегә юк дип әйтмәгән. Әгәр булса биргән, булмаса яхшы сүз әйткән. Юк дип әйтмәде ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Шуңа күрә Гыйбрәт, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең тормышы. Хәтта бер вакытны Җабир ибн Абдуллаһ армиянең артында калгач, күрәсез, ул бөтен кешене югалткан, һәрбер кешене аерым-аерым белгән. Карый Җабир юк. Артта калган. Арттан бара, армиянең артында калган. Дөясе зәгыйфь, дөясе чирле. Һәм ул аны эзләп китә артка. Пәйгамбәребез җәмәгать, генерал, полководец, маршал артка таба китеп, аны эзләп таба да, ни булды ди, диям ди, бик зәгыйфь ди, арыган ди. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм анарга аның дөясенә кулындагы таягы белән йомшак кына сугып, сукканнан соң, дөясе, Җабирнең дөясе бик кызуланып китә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең бәрәкәте белән. Хәтта ди, Пәйгамбәребезнең дөясен узмасын дип әйтеп, мин аны тотып торам, ди. Тотып тора башладым, ди. Шул вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аның белән сөйләшә башлый. Баштан Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән шушы дөягә көч бирде Аллаһ Раббыбыз. Пәйгамбәребезнең сәбәбе белән. Аннары пәйгамбәребез янына килеп, дусларча, туганнарча, кардәшләрчә сөйләшә башлый. Эй, Җабир, ди. Диеңне сатмыйсыңмы миңа, ди. Шушы зәгыйфь булган, ябык булган, көчсез булган дөяне Җабирнең күңелен күтәрергә теләп, Сатмыйсыңмы миңа? дип мөрәҗәгать итә. Җабир әйтә, И Аллаһ илчесе, сатмыйм, ди, мин аны бүләк итәм сезгә, ди, и Аллаһ илчесе, ди. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Юк, ди, бүләк итмә, ди, мин сатып алам, ди. Юк, ди, бүләк итәм, ди. Сатулашалар, җәмәгать. Ярар, алай булса, ди. Сатам инде алай булгач, ди. Пәйгамбәребез әйтә, бер дирһәмгә сатасыңмы, ди. Юк инде, Аллаһ илчесе, бер дирһәмгә сатмыйм инде, дия бит инде, бер дирһәм тормый бит инде, ди. Ярар, алай булса, ике дирһәмгә сатасыңмы, ди. Җәмәгать юлны кыскарталар. Чөнки бу җәмәгать, менә дуслык, кардәшлек, шушындый мөгамәләсе. Күңеленә шатлык кертә. Юл бит җәмәгать озын. Ә бу сүзнең юмартлыгы, бу күңелеңнең юмартлыгы җәмәгать. Кайбер кеше тәмле телен, кешене юатырга, кешенең күңеленә шатлык кертергә, кешенең күңелен күтәрергә, аның йөзе чытык, үзен кызгана, телен кызгана. Ә пәйгамбәребез армиянең алгы сафыннан килеп, аны эзләп табып, аның белән сөйләшә. Бу юмартлык, җәмәгать, күңелнең юмартлыгы. Әле тагын аның ябык дөясен сатып алырга җыена. Ике дирһәмгә сатасыңмы? Юк инде, ике дирһәмгә дә сатмыйм инде. Кешеләр сорасалар, күпмегә саттың дип, ике дирһәмгә саттым дисәләр, дисәм, нәрсә дип әйтерләр инде, ди. Шуннан соң пәйгамбәребез сатулаша-сатулаша, 40 дирһәмгә хәтле күтәрә. 40 дирһәм, 40 дирһәм ул көмеш акча. Шуннан соң Җабир әйтә, мин шушы сатам ди, ләкин атланып үземнең өемә хәтле кайтыйм инде ди. Өенә хәтле кайта. Өенә хәтле кайта. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең ишек төбенә китереп куя. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Билалга әйтеп, дирһәмнәрне, көмеш акчаларны саната да, Җабиргә җибәрә. Дөясен дә кире бирә, җәмәгать. Дөясен дә кире бирә. Менә җәмәгать юмартлыкка, шундый юмартлыкка үрнәк пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм. Баштан күңелен күрде шушы хөрмәтле булган сәхабәсенең. Күңелен дә күрде, юатты да. Дөясен дә кире кайтарды, сатып та алды һәм акчасын да кире бирде. Менә бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Аллаһ Раббыбыз әйтте, юкка гына түгел, ләкад кана ләкум фи расулиллаһи усватун хасана. Сезгә күркәм үрнәк бар, ди, анарга охшарга тырышыгыз, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Ләкин бу үрнәкләргә кемнәр ияргәнен әйтә Аллаһ Тәгалә, Аллаһка һәм ахирәт көненә ышанган кешеләр генә иярерләр, ди. Аллаһ илчесе бөтен эшебездә үрнәк булырга тиешле. Чөнки ул безгә бөтен җәннәтле була торган, җәннәтле итә торган, җәһәннәмнән ерагайта торган бөтен кечкенә генә булса да изгелекләрнең берсен дә калдырмыйча өйрәтеп калдырды. Гөнаһлы итә торган, гөнаһлы итеп Аллаһ Тәгаләнең ачуына алып бара торган кечкенә генә булган бер гөнаһлы, бер гөнаһны да барысын да өйрәтеп калдырды, җәмәгать. Шуның өчен безнең өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм иң беренче урында булырга тиешле һәм бу ай Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең аеруча юмартланып китә торган ае булганга күрә, шушы айда Аллаһ Тәгаләнең, Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешү өчен мөмкин кадәр телебез белән дә, кулыбыз белән дә, ярдәмчел булуыбыз белән дә, малыбыз белән дә Аллаһ Тәгалә юлында юмартлык кылырга Раббым Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бер вакытны пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм янына әле ислам динен яңа гына кабул иткән кешеләр киләләр. Шушы кешеләр арасында бер бәдәви гарәбе була. Бедуин. Бу кеше мал сорый. Мал сорый. Ганимәт малыннан кергән Хунейн дигән сугыш була, шушы сугыштан байтак кына мал керә мөселманнар кулына. Шушы вакытта бу кеше килеп үзенә мал сорый, минем өлешемне дә бир дип әйтеп. Шул вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу кешене алып бара да ике тау арасы була, ике тау арасында сарыклар йөри. Бер көтү, ике тау арасы. Менә ди бу сарыклар синеке ди. Бу кешенең исе китә. Ике тау арасында йөри торган бер көтү сарыкны шушы бер кешегә биреп җибәрә. Саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Бу кеше әле ислам диненә яңа гына кергән, күңелендә әле ислам очкыны кабынып кына килә торган була. Бу шушы сарыкларны куып кайтып китә үзенең кабиләсе янына. Үзенең кабиләсе, үзенең гаиләсе, үзенең кардәшләре янына кайтып китә дә нәрсә дип әйтә җәмәгать? Әслиму, ди. Кабул итегез исламны, ди. Мин, ди, шундый кеше яныннан килдем хәзер, ди. Ул кеше һич, ди, фәкыйрьлектән курыкмый, ди. Фәкыйрьлектән курыкмый торган кешедә, ди, өмет бар. Күңелләре, җәмәгать, ничек иттереп ислам диненә керә? Юмартлык аркасында. Юмартлык. Әгәр дә мөэмин мөселман саран булса, саранлыгы йөзенә дә чыккан булса, гел үзенә генә кайра торган булса, өлеш чыгармый торган булса, малын кызгана торган булса, ул вакытта җәмәгать Аллаһ Тәгалә анардан ерагая. Әгәр дә мөэмин мөселманнар юмарт булсалар, ачык йөзле булсалар, башка диндәгеләр дә, мөэмин мөселман булмаган кешеләр дә шушы мөэмин мөселманнарга карап үрнәк алырлар иде. Юмартлык Ислам динендә зур урын алып тора. Әйткәнемчә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм юмарт булды. Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләнең исеме Кәрим. Шуңа күрә шушы Пәйгамбәребезнең юмартлыгын күреп, шушы кабиләләр ислам динен кабул иттеләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә биргән мал Азмы ул, күпме ул, Кыямәт көнендә без аның өчен җавап бирәчәкбез. Һәм Пәйгамбәребез әйтте, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Сезнең, ди, нинди малыгыз сезгә хәерлерәк, ди? Кайсы малыгыз сезгә хәерлерәк, кайсын күбрәк яратасыз? Үзегезнекенме, әллә үзегездән соң варисларыгызга кала торган малны күбрәк яратасызмы, ди? Наследникларга калганын яратасызмы, әллә үзегезнекенме? Сәхабәләр әйтәләр, әлбәттә инде үзебезнең малыбызны күбрәк яратабыз, бездән соң кала торган мал бит инде ул кемгәдер кала, аның нәрсәсен яратасың, үзебезнекен яратабыз, дигәч, алай булса дип белегез, ди, сезнең малыгыз, ди, садака итеп биргән малыгыз гына сезнеке, ди. Садака итеп бирмәгән малыгыз бөтенесе дә, ди, кешеләрнеке, ди, варисларыгызныкы, ди, сезнеке түгел, ди, җәмәгать. Шуңа күрә без үзебез белән күпме малны алып китә алабыз? Садака биргән малыбызны гына алып китә алабыз, җәмәгать. Бөтенесе дә черек товар булып монда кала. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә адәм баласына әйтә, Әй адәм баласы, ди, син, ди, малым, малым дип әйтәсең, ди. Малым, малым дип әйтә, ди. Нәрсәң бар соң синең, әй адәм баласы, ди. Киеп туздырган киемеңнән кала, ди. Ашаганнан соң, ашаган, ашап, аннары черегәннән соң, черегән әйберләрдән кала тагын нәрсәң бар, ди. Шуның өчен үзебез белән алып китә торган малыбыз, запасларыбыз, ул безнең садака итеп биргән малыбыз гына, җәмәгать. Шуңа күрә сәхабәләр берсен-берсе уздырып, шушы юлда ярышканнар, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә тырышканнар. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да Пәйгамбәребездә булган, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, юмартлыкка ирешергә, шушы юмартлыкның бер өлешен генә булса да алып, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә үзенең ризалыгына ирешергә насыйп итсә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тоткан уразаларыбызны, биргән садакаларыбызны, уздырган ифтар мәҗлесләребезне, укыган тәравих намазларыбызны, бөтен кылган изге гамәлләребезне, кылган догаларыбызны кабуллардан кылса иде. Саулык, сәламәтлек, җаннарыбызга тынычлык бирсә иде. Малларыбызга бәрәкәт бирсә иде. Гаиләләребезгә татулык бирсә иде. Теләгән теләкләребезгә, изге максатларыбызга Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә ирештерсә иде. Бәла-казалардан, кайгы-хәсрәтләрдән, хәвеф-хәтәрләрдән имин кылса иде Раббыбыз Аллаһ. Бездән дога өмет итеп торучы мәетләребезнең, әти-әниләребезнең, әби-бабайларыбызның, ир һәм кыз туганнарыбызның хата гөнаһларын гафу кылып, Кыямәт көннәрендә аларга да, безләргә дә Фирдәүс җәннәтләрендә очрашуны Раббыбыз Аллаһ Тәгалә насыйп кылса иде. Шушы изге көннәрдә, Шушы Рамазан аеның соңгы ун көннәрендә Кадер кичәсенең әҗер һәм савапларына ирешеп, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә Үзенең рәхмәтенә, Үзенең ризалыгына, хата гөнаһларыбыз гафу ителгән хәлдә ирешергә Раббым Аллаһ Үзе насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Инналлаһа вә мәләикәтәһү юсаллуна галән нәби. Йә әйюһәлләзинә амәнү саллу галәйһи вә сәллимү тәслимә. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم